Бүгін үз һөнәри бәйрәмнәрен Россия Федерациясы ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре билгеләп үтә. Шул уңайдан Казанның Салават күпре микрорайонында тәртип саклау буенча җәмәгать пункты ачылды. Аны Республика президенты Рөстәм Миңнеханов, Республика буенча ішкі эшләр министры Артем Хохорин һәм Казан мэры Илсур Метшин карады. Яңа учреждениенең төп бурычлары җәмәгать тәртибен саклау, юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү, шулай ук балигъ булмаганнарның хокук бозуларын кисәтү. Яңа ачылган җәмәгать пунктында полициянең 6 участок вәкиле, балигъ булмаганнар эшләре буенча 2 инспектор һәм 2 муниципаль хезмәткәр эшли. Республика президенты каравыл пункты бүлмәләрен карады. Килүчеләрне кабул итү зоналары, хезмәткәрләрнең эш кабинетлары. Барлык бүлмәләр дә кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Залесный торак массивы һәм Салават күпре торак комплексы территориясендә 90 күп фатирлы йорт һәм 27 меңнән артык кеше яши торган 2 меңгә якын шәхси йорт урнашкан. Якын арада Салават күпре торак комплексының 2нче чираты сафка баскач, халык саны тагын 5 меңгә артачак. Рөстәм Миңнеханов тиз үсә торган микрорайонда яшәүчеләрнең иминлеген тәэмин итүнең мөһимлеген билгеләп үтте. Ул тәртип саклау буенча өстәмә 2нче пункт ачу өчен тагын бер бина сайларга кушты.